Сәлем кызлар, малайлар. Сез әкият тыңларга әзер булсагыз, бүген мин сезгә шаян кырмыскалар турында әкият сөйләячәкмен. Болай итеп утырыгыз, әкиятебезне башлыйбыз. Бар икән ди дөньяда кырмыска буе кыска. Көннәрдән бер көнне кырмыска буе кыска аланда елап утыра ди. Ни кызыгы бар инде бу дөньяның, булса иде буем, булса иде кешем. Мин дә куян шикелле йөгереп йөрер идем, булса иде канатым. Мин дә сандугачтай очар идем, күкләрне кышар идем. Шул вакытта якында гына кычкырып җырлаган тавыш ишетелә. Мин бик шаян кырмыска, мин бик наян кырмыска. Булсам да нечкә биле, мин дөньяда бик көчле. Моны ишетеп, кырмыска буе кыска шып елаудан туктый. Ни күзе белән күрсен, үзе шикелле кырмыска бара икән. Әле атлап кына бармый, сикерә бара икән. Күтәренке күңелле, үзе җырламый түзә алмый икән. Мин бик шаян кырмыска, мин бик наян кырмыска. Булсам да шаян кырмыска, йыла кырмысканы күргәндә аптырап калган. Шундый матур кояшлы көндә оялмыйча елап утырасың түгелме? Кара, күз яшемнән күл җыелып бара. Хәзер агып китәсең. Агып китсәм, агып китәрмен инде. Син агып китмисең бит. Бар, сикерүеңне белә иде. Дигән йыла кырмыска тупас кына. Хей, сикерү була ул миннән. Мин бит синең шикелле елап утырмыйм. Ник елыйсың? Әйт инде ичмасам, дигән шаян кырмыска. Бу сүзләрдән кырмыска буе кыска йомшара төшә. Еламыйча ни хәл итим инде? Булса иде буем, мин дә куян шикелле йөгереп йөрер идем. Канатларым булса иде, сандугач шикелле очар идем, дигән йыла кырмыска. Нигә сиңа сандугач булып очарга? Нигә сиңа куян булып йөгерергә? Безнең үз эшебез бар бит. Кырмыска буе кыска бик гаҗәпләнә. Синең белән мин нәрсә эшли алабыз инде? Безнең бит буебыз да юк безнең. Әйе, дип көлеп җибәрә шаян кырмыска. Без синең белән бик кечкенә, һәм бик кечкенә шул, дип кабатлый кырмыска буе кыска. Әнә, кара, агачлар нинди зур. Без аларга көне буе менсәк тә, менеп җитә алмас идек. Зур шул, дигән йыла кырмыска. Ә менә бездән башка ул агачлар зур булып үсә алмаслар иде, дигән шаян кырмыска. Ничек инде? Дип сораган йыла кырмыска. Менә күрәсеңме? Кыңгыз менә хәзер ул агачның кайрысын кайызларга бара. Ул агачны һәлак итәчәк. Әйдә, без аны тотабыз да, безгә алып кайтабыз, дигән шаян кырмыска. Хәзер йыла кырмыска көлә башлый. Хей, кайтырсың менә, зур иш ул. Без бәхәсләшеп торган арада кыңгыз менәр дә кайрасына качар. Күр дә тор менә агачны әрәм итер, дигән шаян кырмыска. Шаян кырмыска шулай дип әйтә дә, кыңгыз артыннан китә. Бер-ике сүкерүдә ул аны куып та җитә. Ләкин үзе генә бер әйбердә эшләтә алмый. Теге йылакны чакырырга туры килә аңа. Әйдә, нишләп анда утырасың? Мин монда булыш миңа, дигән ул. Кырмыска буе кыска менеп җитә дә, икәүләшеп кыңгызга ябышалар булар. Һәм икәүләшеп өстрәп китәләр. Карт рәңге башын иеп, аларны затып кала. Рәхмәт сезгә, уңган кырмыскалар, ди ул. Әкеп кечкенә ике кырмыска җырлый кайтып китәләр. Мин бик шаян кырмыска, мин бик наян кырмыска. Булсам да нечкә биле, без дөньяда иң көчле. Менә шулай, дусларым, кырмыскаларның нинди файда китергәннәрен сез үзегез дә аңлагансыздыр инде. Урманнарда, кырларда йөргәндә кырмыска яларын бөреп туздырмагыз. Ә бүгенгә мин сезнең белән сау булашам. Сау булыгыз.